Йөрәгемә якты уйлар кертеп, ярдәмеңне салчы, бер Аллам. Авыр уйлар китсен әле җаннан, шунсыз матур эшләр кыра алмам. Авырлыкны ал да читкә ташла, безнең янда эзе калмасын. Талчыгыпла типкән йөрәгемә вәсвәсәле уйлар салмасын. Кылган эшләр мәрхәмәтле булсын, мәхәббәтле булсын. Гамәлләр безнең матур булган хисләрдән дөрләп торсын хәттә галәмнәр. Ярдәмен сал әле, Раббым, зинһар, бик тә кирәк синең терәгең. Шул чагында гына ялкынланып, өмет белән тибәр йөрәгем. Автор Гөлнур Галимова.